туғандарыма, таныштарыма хәләл ризык ашарға кәрәк дип һөйләйем. Хәләл дип язылған продукцияны алығыз дим. Бір таныш қатыным әйтте ти. Менің туғаным шунда эшләй. Һорагайным, ул ысын хәләлме? Әйттеләр, біз тышына гына шулай язабыз. Шуға мин ышанмайым оның хәләл булуына тиләр. Беренчедән, кардәшләр, мана шул теге хәләл тамгаһы куйган оешмалар сертификация дип атала инде бит, хәләл сертификацияһы. Ундай оешмалар бар һәм уларның булуы бик яхшы, бик яхшы. Алхамдулилlah. Ләкин әгәр кемдер һораһа, бөтәһе лә кәрәгенсә эшләрен yerine yetkirib үтәйме дип һораһалар, әлбиттә бөтәһе өсөн дә без әйтә алмайбыз. Чөнки кайһы вакыт шундый оешмалар теге я был нескәлектәрде үзләре лә белеп үтмәй. Шунан иткә нимә кушылырга тиеш, нимә кушылмай, шулык мана тавыкка килгәндә, бит. Кайһы вакыт тавыктарга нәҗес ашаталар бит инде. Әйтәйек, берәй суска фермаһынан төрле калдыктар китерәләр дә тавыктарга ашаталар. Һәм тавыктар химерә, кыскаһы уларның ите ана шул суска фермаларының калдыктарынан үскән була бит инде, бит. Шулай химергәндер. Аузу билла. Бындай тавыктарның хөкеме ниндәй? Шунда ук салырга кәрәкме? Нисә көн тотырга кәрәк? Мана шундай нескәлектәр күп ул, кардәшләр. Без әйтә алмайбыз, бөтә оешмалар да яхшы эшләй дип. Чөнки Россиядә берничә тапкыр яздылар, тикшергәндән һуң шул ук теге казыларымы унда башка ризыктарымы хәләл булмай килеп сыкты бит инде, бит. Мана шундай вакыйгалар булды кызганычка каршы. Шуга без әйтмәйбез. Әгәр хәләл тамгаһы тора икән, куркмай алыгыз дип. Юк, уларды ла тикшерергә кирәк. Кызганычка каршы хәзерге заманда, мәсәлән, ябай кеше саудагәр асып җибәрәле берәй фирма, шунда яза бит инде хәләл дип, ул тамга гына куя, яки берәй теге үзе лә яхшы белмәгән кеше үзенең мисәтен бирә, мына мин тикшердем дип. Аның тикшерү бәлки теге там түгелдер. Шуга без һәрбер хәләл дигән тамга торган ризыкты якламайбыз, куркмай алыгыз дип әлбиттә тикшерер кирәк. Ләкин безнең ашаган ризык хәләл булырга тиеш. Ул тамгаһы торамы, юкмы? Без тик тамга гына ышанмайбыз. Ана шул теге безгә ит яки башка ризыкты тәкъдим иткән кешенең үзеннән һорайбыз бит инде. Һез беләгезме тәртибен? Һез үзегез намаздасызмы? Кем салды, нисек салдыгыз? Мана шундый шарттар нисек үтәлә? Һәм башка. Без һорап әгәр белешәк, ул хәләл тамгаһы тормаһа, без мусламанга ышанып, үзебезнең кардәшебезгә бул ризыкты алабыз. Мана шулай кыскаһы тикшерергә кирәк инде һәрбер айрым осракты.